Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Исәнмесез, кадерле дуслар? Сезне шушы күркәм залда күрүебезгә бик шатбыз. Башкортстан Республикасыннан, Агыйдел буйларыннан, тау башында балкып утырган Уфа башкалабыздан сезгә кайнар сәламнәр алып килдек. Бүген биредә шигырь тантанасы, җыр, моң бәйрәме. Шагыйрәләр сүзе җиһан сыры дип аталган әлеге кичә Башкортстан Республикасы татар хатын-кызларының Сәхиб Җамал берлеге тарафыннан һәм бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә оештырылды. Сәламләү өчен сүзне бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле, кичәне Башкортстан ягыннан оештыручыларның берсе, Татарстанның атказанган сәнгать эшмәкәре, композитор Алик Лыкмановка бирәбез. Саусыз мөхтәрәм җәмәгать, хәерле кич, газиз милләттәшләр. Безнең Башкортстан һәм Татарстан Республикасы арасында әдәби, мәдәни, иҗади бәйләнешләр күптәннән килгән. Менә мин үзем оештыручы буларак катнашкан берничә мәдәни чараларны искә төшереп китәсем килә. Мин 1997 елда килеп, монда Казан милли мәдәни үзәгендә Ринат Зиннур улы Закировка шундый тәкъдим белән мөрәҗәгать иткән идем. Наҗар аганың кичәсен үткәргәле Казанда дип. Наҗар ага Нәҗминең кичәсе ул инде бик тә җаваплы кичә бит инде. Ринат Зиннур хуплады шушы тәкъдимне. Без Камал театрында шушы кичәне Башкортстанның һәм Татарстанның иҗади кешеләр аның шигырьләрен язган җырларны алып килеп, мондагы Камал театры артистларының шигырьләрен әзерләп, шундый алмада төшмәс булмаган урыннар юк иде. Шул Камал театрында бик матур кичә үткәрдек. Наҗар ага әйтеп калдырды. Бу минем иң ихлас, иң җылы кичәм булды дип. Аннан соң 2002 елда Башкортстан татар шагыйре Марат Кәримов кичәсен шулай ук Камал театрында үткәрдек. Шул форматта аның җырларын әзерләп, аның шигырьләрен артистлар сөйләп, шунда инде соңдан кичәдән соң чәй эчү вакытында Марат Кәримовның хатыны Зифира ханым әйтә, менә Марат, әгәр дә Казанга килеп синең шушы иҗат кичәсен мин күрмәгән булсам, сине шул хәтле бөек икәнлеген мин белмәй дә калыр идем ди. Менә ул әйтәсем килә, Казанда инде шагыйрьләргә мөһерне Казан суга, Казан сыный. Әлеге безнең инде андый проектлар күп булды. Икътисад фәннәре докторы Касыйм ага Юсуповның Бөтен дөнья татар конгрессында 2 китабының тәкъдим итү кичәсе булды. Максат ага Мамлеевның ул Барзалар җәмгыятенең рәисе безнең Башкортстанда. Аның 2 китабының да презентациясе булды. Ардан тыш, менә безнең инде бик тә матур 2 ел рәттән без алып килдек. Башкортстан татар шагыйрьләренең шигърият бәйрәмнәрен монда эшләдек. Шулай бик матур шушындый форматта үтте. Менә бүген кичә инде шагыйрьләр сүзе җиһан сыры дип атала. Аның шушы кичәнең проект авторы ул Сәхиб Җамал оешмасының, бездә Республика хатын-кызлар оешмасының җитәкчесе Дина Мирзакаеваның авторы шу проектның. Ул инде шул 3 ел эчендә Уфада, Уфа тамашачысына Уфа Нур татар театрында 180ләп шагыйрәнең иҗатын Башкортстан тамашасына тәкъдим итте. Шундый матур эш башкара. Безнең тагында Аккалфак хатын-кызлар җәмгыяте бездә бар.
Yani Cemal kubesi icadi, medeni yönelişte işlese, akılfak bizden indi kubesmince aileler, balalar bilen işley. Şimdi matur edip bizden hatun kızlarımız icadi işler bilende şöğlenirler. O zaman da Ufa'da. Biz bugün bunda ikinci gün bulduk. Pek matur uçraşlarda bulduk yazıcılar sayesinde. Şiirbika jurnalında, Kazanotlar jurnalında bizne pek de matur karşı aldılar. Bugün mene bütün Dünya Tatar Kongresi'nde bulduk. Biz pek de zor rahmetli. Mene şu uçraşlarda bir nerse asızlıkla, bir nerse bizni parçakan nerse aşağıda barımız içinde ol da olsa doğan tilimiz için hafılanı, doğan tilimiz için kaygırı, onu saklı, gelecekte okutu. Şairelerimizin de şiirlerinde şu tema yankırap dura. Şunun turda biz uylanabız, o indi bütün jirgede bizden şu milli diller bağlıştı. Barımızda bir şey bu meseleler. Şunun için şu derslerinde oyladık. Çünkü şairler etken sizler olar halkka ötümlerek barıp jide. Şunun için şair sözü bik de fehemli, bik de gerek, bik de bulay etkende canlığa ötüp gerek durarsa. Şunun için şairlerin işlerine gerek, onların bahalara gerek. Hazır indi özümün sizge şiiri güçten şiir aldığımdan özümün şiirini bile gitmesim kele. Ben onu Eldar Yüzeyev sözleri yazgan edim. Elle kuruşabiz, elle yok diye atala. Jirli Elvira Hamatmurova. Düşkün kaygı şadlıklarına elle buluşuruz, elle yok. Uzak bir uzak, kayıtlamamıza elle buluşuruz, elle yok. Uzak bir uzak, kayıtlamamıza elle buluşuruz, elle yok. Uzak yaptık rüyalarda elle girişemiz elle yok. Yollar gide onda, urler gide onda elle girişemiz elle yok. Yollar gide onda, urler gide onda elle girişemiz elle yok. Yollar gide onda, urler gide onda elle girişemiz elle yok. Girişemiz elle yok. Onda cavan kala, kumel mungatular elle girişemiz elle yok. Onda cavan kala, kumel mungatular elle girişemiz elle yok. Onda cavan kala, kumel mungatular görüşürüz elle yok. Uğraşılan bana
Инде телгә алынган Сахиб Жамал оешмасының үз җыры гимны бар. Аның сүзләрен танылган шагыйрә Дилә Булгакова иҗат иткән. Җырны көйгә салучы композитор Резидә Сабитова. Резидә ханым Кушнарын районы Югары Сәйит авылы мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшли. Ул 3 альбом җырлар җыентыгы авторы. Сәхнә түрендә Сахиб Жамал җыры белән Резидә Сабитова. Руслан Сулейманов шигырына үзе ишәт иткәнчә, шатлыкларын булып кайтармын. Şatlıkların
Яшәү серен гомер буе өйрәнәсең. Бер нәрсә дә җиңел генә күктән ашмый. Акыл җыя, тәҗрибә туплый кеше. Битарафлык чаңын кагып ташлый. Бер көн килеп язмышыңа яшәешкә, аксакаллар күзе белән карый башлый. Бу шагыйрә Фәнирә Ибраһимова фикерләве. Фәнирә Ибраһимова Стәрлебаш районы Тәтер Арслан авылында туып үсеп, Благовар районында укытучы булып эшләгән. Русиянең мәгариф алдынгысы исеме белән баһаланган. 2013 елда Илһам Шишмәләре Республика шигырь фестивалендә катнашып, лауреат исемен яулый. Шагыйрәнең күкләрдән йөгергәндә җыентыгы укучылар тарафыннан бик тә җылы кабул ителде. Каршы алыгыз, шагыйрә Фәнирә Ибраһимова. Туган нигездә, менә тагын бәйрәм җитте, әти. Бәйрәм көнне туган нигезгә җыелабыз шулай. Гомер барда бер күрешик әле дибездә.
Qортаябыз инде biz de әти. Yıllar orta şeşler oğara, ulularşa bizning сөйләшүдә. Үзең генә юксың орада. Нигә генә барып тотынсак та, хәтерләтә исән чагыңны. Рухың өчен изге дуга булып, үтә һәр ел Коръән табына. Үй түрендә серле караш ташлап, утырасың кебек син үзең, әнияне һаман онытылып, отагыз дип башлый һәр сүзен. Туган нигез күңел Мәккәсе ул. Туган нигез барда терәк бар, уйга калып сүзсез утырсаң да, бер дулкында тибә йөрәкләр. Түр табынга әни сыйлар тизгән, һәр кайсында күңел ярчыгы. Безнең әни бик абруйлы әти, ул авылның намаз карчыгы. Оныкларың дуга юллый сиңа, иң яктысын, иң серлесен. Табыныңда ыжмах нигъмәтләре, үзең генә әти күрмисең. Мыжып йөрим. Картлыктырмы, арыганлыктырмы, дөньясында бер дә кызык юк. Мыштыр-мыштыр, кыштыр-кыштыр гына җанга уя үрә мыжыклык. Онда карыйм нидер җитми кебек, монда карыйм нидер кителгән, яшәешне уятасы килә, бер селкисе тотып читеннән. Әнә шундый ата-инәсе юк, уйлар үрли күңел түренә. Уңаякка сукрайдым микән, тискәресе генә күренә. Мыжыйм инде тагын, тәрәзәдән оппак кышка карап торам да, карга бата шума этләр җигеп, балачага чапмый урамда. Кышта ниям шулар тавышына, гөрләмәгәчтә тау битләре. Ник тавы бер иңрәмидер шунда, сез үлмәгән, исән бит әле. Кабыргаңа картлык башын куйгач, утыр инде битең сыпырып. Бу күңелгә таяк кирәктерме? Йөри һаман мыжып сытылып. Су буенда учак якмый беркем. Яшьләр җырлап үтми төн ката, давылышын сизгән диңгез төсле, нидер көтеп бар да тын ята. Гашыйкларны күреп калыйм диеп, таң алдыннан чулпан калыкмый, күккә карап йолдыз санаучы юк. Хисләр кыска, туйлар залетный. Басу тугайларга чыгып китсәң, хайран булып торыр хәлләр күп. Пешәнлекләр диңгез, үлән кура тиңсез, көтүлекләр чиксез, маллар юк. Китап укып йоклап китми беркем, сабыйлар да ятмый бишектә, әтәчләрнең тавышлары мескен. Риза түгел күңел ничектә. Барысында әгәр язып барсаң, 100 китаплык булыр, 100 томлык. Әллә нинди сәер нәрсә икән, картлык кына дигән бушымлык. Тормыш туктап тормый, чаба бирә. Кемнең кемдә нинди эше бар? Бер мин юләр, иштән мыжып йөрим. Ярый әле сизми кешеләр. Браво! Марҗалар. Үзешмәкәрләр концерты. Утырабыз, кул чабып, дөньялар нинди булса да, бар бит ул дәртле халык. Сәхнә гөрлей, ут ялкыннар уйнатып, кичәгесен, бүгенгесен, иртәгәсен уйлатып. Үзем залда, күз сәхнәдә, уй сагышлар нәрсәгә, кояш булып, 9 марҗа чыгып басты сәхнәгә. Өлкәненә 80 булыр, 50-ләрдә иң яше, дәрт дарман, 19-да жан бирмәле көнләшеп. Марҗаларда килгән барда, ул елмаю, атлама, ул киемнәр, ул күз кашлар, карашлар шаккатмалы. Сокланып та, тын калып та, утырабыз барчабыз, частушки дип игълан итте Зифа буйлы марҗабыз. Бәллүргә бәллүр кагылды, түгелде китте шыңа, калды бары частушкалар һәм 9 марҗасыны. Хушын алып, утка салып, мине татар баласын залга сибә 9 марҗа.
bu durmuşqa qarашын. Uyalып, nitip de durmay, süzen de durmay saylap, oy dip bir suza da, eyte de kuya joylap. Marşalarının uk tilinden yuk sıyınır külege, iratqa da, patşağa da, başkağa da elege. Yukka jırlamaydır tatar, süyem deyip marjanı, nik simeske deyip marjanı, marjanın da barjanı. Urus hatını demegen, topkan bitil süzünde, marja süzü, marjalarının yuk bit canın küzünde. Marja halktan ne kılsa da gamelge sıyar kibik, güngülleri yeş bitmala yem yeşil kıyar kibik. Halk alkışlay du kilip, sızgırıp, oyap dibip, üzünün de biraz gına marja bulası kilip. Sen de canım anda bulsan, tuygan şeküller idin, şol jır tilli marjalardan künleşip güler idin. Min konserttan koytup kilem, dünya bitip barsa da jırlap gürlep yaşav dertte sünmez deyip marjada. Rahmet. Fadire İbrahimova. Fadire İbrahimova. Fadire İbrahimova şiirlerine yazılgan jırlarını rəhim edip tınlarız. Tatar jırı, Güzeliye Makaşova köyü, Başkara Gülfiye Arslanova. Gülfiye Arslanova. Avulda Tuy. Güzeliye Makaşova köyü, Başkara Gülfiye Arslanova. Kırklarda göz uzağa
Olmasun berevde çakıralar dağınma Şirge oppak kurulur yava Kuylar var ağlına Şirge oppak kurulur yava Kuylar var ağlına Şirge oppak kurulur yava Kuylar var ağlına Gülfiye Arslanova. Hazır sizning bilan tanıştırası şagirəbiz o'zining turmush yo'lida bek ko'p hunarlar o'zlashtiradi. Laborant, tramvay yurituvchi, massaj yasovchi. Hozirgi kunda esa u o'z ishin olib boruvchi ishquvarda. Көзгі гүллердей ғұмырым, қорықмайым хиш салқыннан. Қышларда да шешек атып, ешер үшін хақым барды қиғыр айнының Арслан ауылында туып өсіп, Уфада ғұмыр етуші Резиде Мұхаммаджанова. Сіздің құзырыңызға Резиде Мұхаммаджанованы шақырабыз. Сәлемсіз. Мен қарабықы менде яттан қаушым. Әнемнің янына ашқыны қайттым бүгін. Пішенлікке кеткен әтей бұшаты табын түрін. Әтемнің суретінен оғыла изге нұрлар. Бәқітлі бала болдық біз, Раббымыз аны зорлар. Әнемнің жыры білен мұңланды бала ерек. Әтемнің қарашынан жаныма болды дәрек. Өткеннер қар кері қайтмай жол. Қойтмай әтей пішеннен. Мәңгілік пішенліклерін ұжма гүлі түшеген. Көктен бөлек. Пішкен бұдай, шешкен бұдай. Берді ұрлы түшті қадай. Барып ұрдым алтын болған, күмбезлерім мұңға толған. Таңғы көк ол менің көңіл. Ең бәхетлі мен ол бүгін. Қолда ұрақ айғын ала, жігерлігім хай сынала. Жылы жүрек, ішкі тілек. Бұл селетім көктен бөлек. Бұдай түслі бір ән сөзі. Тілге түшкеш, яқты езім. Сабырлығыма қарап, бұл күнім қойды үтір. Сабыр түгел, жүрекнің сен қызулығын бітір. Янамын іштенгені көрмейдесіз мәлі. Ышанмай күнні түнлі, жібердім қуып өзін. Қойдым өзіне нұқта, жайлағаш жүрек отын. Сабырлығым зор сызық. Тымлағыз жарым сұлтан. Резиде Мұхаммаджанова. Резиде Мұхаммаджанованың Құдай берген сәлетлері де бек көп. Көп нәрселерге махир ол. Шағира гына түгел, композитор да, өз жырларын өзі башқарушы да ол. Резиде Мұхаммаджанова жырларының 3 аудиодискісін шығарды. 3 жиынтығы дүния көрді. Әсерлері Ақшарлап альманахларында басыла. Ол Илхам шешмелері шиғрият фестивалі лауреаты, Республика композиторлар конкурсы дипломанты. Иқтибарыңызға Резиде Мұхаммаджанованың өзі ижад еткен әнемнің еш шағы һәм бір мезгіл жырлары тәқдим етілді.
Болдыралған қадір жүрегімні жыр етем де сізге илтем мен. Кішілерім, рәхмәт, сіздің білән тұрмыш юлын бірге үтем мен. Бу шигъри юлларның иясе Башкортстан язучылар берлеге әгъзасы, атказанган матбугат хезмәткәре, шагыйрә Зәйфә Сәлихова. Ул Бәләбәй районы Мәтәүбаш авылыннан. 300 ел инде Бәләбәй хәбәрләре гәзитендә хезмәт сала. Бүгенге көндә баш мөхәррир урынбасары. Чәшмә әсәрләр, шигырьләр иҗат итә. Мәңгелеккә җиргә килмәгәнбез таң шыңы исемле шигырьләр җыентыклары. Балалар өчен мәктәпкә бара ләлә китабы һәм ак җыр
проза жиынтығы дүния көрі. Зәйфә Сәлихова җәмәгать эшләрендә дә кайнап йөрүче, Бәләбәйдә үтә торган Илһам чишмәләре шигырь фестивален оештыручыларның берсе. Сәхнә түренә рәхим итегез, Зәйфә ханым. Хәерле кич, газиз милләттәшләр. Мин сезгә туган әдәбиятым сезгә Бөек Ватан сугышы кырларында вафат булып калган язучы Кәшиф Басыйровны биргән туган авылым Мәтәүбаш. Шулай ук Яугир шагыйрь Фатих Кәрим иҗатының хишмә башы булган Бәләбәй төбәгеннән кайнар сәлемнәр алып Инде берничә шигырь. Китәләр, хушлашып, торналар юл алды. Болытка әленеп, һавада моң калды. Яңгырга кушылып, моң ява күкләрдән. Ушыма җыям да, моң ишәм төннәрдә. Киткәннәр сагышы, торналар тавышы. Җанымнан үтә күк, гомерләр ашы. Булып. Безнең халык урманнарга кирип, изләп йөрми моңны кошлардан, тирәнлеген алмый идел судан, һәм аклыгын алмый кошлардан. Безнекеләр моңны үзе илтә, урмандагы җырчы кошларга, тирәнлеген өсти идел суга, һәм аклыгын бирә кошларга. Үзе шулай, туган моңлы булып, илаһи моң аның җанында. Шигырендә, дине, авылында, куанында һәм аның җырында. Безнең моң шундый үзәк үзгеч, шундый тирән, саф һәм шундый ак. Бигрәк матур халкым моңы белән, моңнан торабыз без шундый ак. Безнең моңны узсын еллар, гасыр, таш баса алмый, туфрак күмәлми. Иман йөрәгеннән ярып чыккан, моң мәңгелек бетми, үләлми. Гомер буе моңга тотынып яшәп, халкым моңны үзе яшәтә. Капка төпләрендә, сәхнәләрдә һәрбер йөрәк аны яшәртә. Моңы белән ачы давылларга каршы торган халкым торачак. Бездән соңга җиргә һәрбер сабый илаһи моң белән туачак. Моң турында язып куйдым менә, күңел белдерәмә моң белән, моң яшәүгә үземнән дә бераз моң истимче дигән уй белән, күңел белдерәмә моң белән. Туган җирем дисәм, күз алдыма килеп баса туган авылым. Анда минем моңым чишмәләре, бабамнарның рухи тамыры. Туган авыл дисәм, янымда күк җандашларым, авылдашларым. Менә кемдә әүлиялек, шәфкать, җылы хәтта кабер ташлары. Туган нигез дисәм, эй йөгерә, юлан тәпи бала чакларым. Әнкәй кулларында икмәк кояш, хәтеремдә гел-гел саклармын. Туган туфрак дисәм, җаным назлап, дулкынлана иген кырлары, күңелемә күчә башакларның яшәүгә дәрт биргән җырлары. Эй сөйгән җир, сиңа башым иеп, кайнар хисләремне җыр итәм. Мәңге сүнмәс олы мәхәббәтем, йөрәгемдә сине йөртәм, йөрәгемдә генә йөртәм. Рәхмәт. Зәйфә Сәлихова. Туган ягым галибәнә төбәк, туган ягым минем багамам. Синдәй гүзәл якны бер кайчанда, бер җирдән дә эзләп табылмам дип, туган ягы турында сукланып яза Кыйгы районы Көлмәт авылы кызы Фәүзия Гайзаман. Ул Уфа шәһәрендә яши. Югары категориялы укытучы,
практик психолог, консультант. Озак еллар инде мәктәптә авыр гаиләләр белән социаль педагог, психолог булып эшли. Эштән буш чакларында иҗат дөньясына чума. Фәүзия Гайзаман шигърият сөючеләр күңеленә, мәхәббәт иленә юл алдым. Җанны ярып дип аталган җыентыклары белән юл ярды. Әсәрләре Акшарлак альманахында, Тулпар, Бельские просторы, Невский альманах журналларында даими басыла. Каршы алыгыз, Фәүзия Гайзаман. Каләмемне мандым савышларга, каләмемне мандым моңнарга, каләмемне мандым шатлыкларга, каләмемне мандым елларга. Тукай булып булмас инде, үзем булып кына калам. Тукай манган каралар юк, заман карасына манам, гасыр карасына манып, акка кара белән язам. Тик язмыйм авырлыкны, карам кара, күңелем ак. Аклы кара бу дөньяда ни күрсәм дә яшәүгә шат. Бу пышмакта тегесендә алда утыра күзгә карап, алданмыймын, адашмыймын, үз кыйблама торгач карап. Кешелеккә ялгышмаска иман нурдан юллар салам. Адашмаслар балаларым, иманыма тугры калам. Батмас белән каралыкка, оныкларым, балалары, фәни генә бу дөньяда рух яңарта бабалары. 7 ел шатында заман, безгә кайчан җиңел булган, һәр милләтнең Тукайы да 1000 гасырга берәү туган. Тукай бабам заманында иртәгәгә өмет булган, безнең вакыт ярсып шаба йөрәгенә ниләр тулган. Ниләр яздык гасырларга, бездән алда Тукай узган. Сәгать саный, гомер уза, һәр заманның үз вагасы, ава еллар, кала юллар, һәр гасырның үз талабы. Заман жаны әрни яна, янсын битмәс әле янып, кеше туа, яши үлә, җир әйләнә, тормый тынып. Кешелектән изләр кала, кала иҗат, китап, җырлар, изгә басып килгән буын, яшәр эшләр, укыр, җырлар. Biz калдырган иҗат нурны яңа Тукай туып зурлар. Заманыма һич тә мин зарланмыйм. Минем заман яшәп үтәсе, әгъмерем Аллаһ кудрәтендә үз халкыма хезмәт итәсе. Арыган бу заманда арымыйча гомер итү түгел җиңелдән, тик көчлеләр заман арбасына яшәр өчен төптән җигелгән. Җирдә шулай, хакыйкать һәм яшәү ашыгына түгел, серле дә. Җирнең итәгенә сеңеп кала кыямәтнең канлы изе дә. Кансыраган канат очларымның яраларын ялап бәйлим дә. Араган заманында яшәп туймый, дөреслекне кышам мин көндә. Күренмиләр хөкем чыгарганнар, хакыйкатьне җирдән сөрергә. Үлем генә саклап калмас сезне, туры килер җавап бирергә. Мәңгелекнең моңсу күзләреннән канлы яшьләр ага җиремә. Аллаһ ишек, хакыйкатьне яклап, мәгънә серен бирче кешегә, мәхәббәтне сакла кешедә. Фәүзия Гайзаман. Фәүзия Гайзаманның иҗатына композиторларның игътибары зур. Аның җырлары радио, телевидение экраннарыннан еш яңгырап тора. Булар гына аз. Ул үзе дә җырлар язу белән шөгыльләнә.
Бәләбәй шагыйре Хәмид Тәүхид сүзләренә иҗат иткән ялгыз моң җыры Фәүзия Гайзаманның сезгә җыр күчтәнәше. Бүген әлеге җырның премьерасы мөхтәрәм тамашачылар. Башкара Флора Шарипова, каршы алыгыз. For
Мен шуңа игътибар иттим әле. Врачлар арасында шагыйрьләр бик күп. Нилектән икән ул? Нилектән дип һөнәрләре буенча кеше белән иң күп аралашучылар врачлар бит инде. Кеше кичерешләрен, гомумән тормышның бөтен нечкәлекләрен тирәнтен аңлаучылар фақат алар. Димәк, врачларга шигырь язарга һөнәрләре ярдәм итә дисең инде. Һәр хәлдә мин монда мантыклык күрәм. Чынлап та шулайдыр. Менә хәзер сиңа бер строфа укыйм. Бу шигъри юлларны врач язганы әллә кайдан сизелеп тора. Өмет хыялларын бу галәмдә олы дәрья булып агасы. Игелек эшләп халкым, илкәеме, барасы да әле барасы. Көчле әйтелгән Рәшит. Мөхтәрәм җәмәгать, сезне белән таныштырырга теләгән киләсе шагыйрәбез дә төп эше буенча табибе. Каршы алыгыз. Благовар районы Езүкәй авылыннан Башкортстанның һәм Русиянең ат казанган врачы Венера ханым Асаева. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр. Сезгә җилдә ишәм дигән шигыремне укып китәм. Ул инде иҗат кешеләренә багышланган. Янган шәмне җилдә калдырганнар. Җил сүндерсә, ни хәл итәрләр? Ул бит җан җылысы. Тирәсендә битарафлык, җилләр, битәрләр. Янган шәмне алыгыз ушыгызга. Саклый күрегез яман җилләрдән. Кемнәр генә яклар икән аны, кайчан килеп, кайсы җирләрдән? Җан җылысын таратучы шулай бик яшь кала, шул шәм хәлендә. Гелән аңа зур ярдәмнәр кирәк, шәмнәренең янган мәлендә. Җилдә калган шәмне сүндермәскә, кемнәр сузар ярдәм кулларын? Аңласаң, шул җилдәге шәмнәр балкыта бит яшәү юлларын. Шундый шәмнәр яшәү мизгелендә кешеләрдә туплый татулык, тормыш караңгылыкларын җиңә, өләшә җирдә моң һәм матурлык. Җилдәге шәм, ул бит җан җылысы. Калдырмагыз аны җилләрдә. Җилдәге шәм кешеләрне сөю. Сүндермәгез аны җирләрдә. Тагы бер шигырем. Йөрәк белән йөрәк сөйләшә. Юллар, еллар аша эндәшә. Моңсу кичләреңдә серләшә. Нечкә кылларыңа моң чәчә. Йөрәк белән йөрәк сөйләшә. Әни уе, гелән балада, булса да ул ерак арада. Әни күңеле сизә хәрәтен, җиһан аша дәшә балага. Нык тур, балам, иреш уеңа. Турма балам арып, аптырар. Әниләрдән килгәндә куәт, балаларның көчен арттыра. Әни биргән яшәү ак дөнья, авырлыкка бакмый ак булар. Фәрештәдәй әнинең рухы, саклый сине, аңла, эй бала. Гомерең буе аңла син аны, гомерең буе сакла син аны, гомерең буе ярдәм сизәрсең. Бала өчен яши бит ана. Уйла аны, һич тә онытма, авыр чакта, яхшы тормышта. Гелән әниең сиңа эндәшә, йөрәк белән йөрәк сөйләшә. Күзләремдә сагынам язларны. Бер уйласаң, кеше кызык инде. Кышларында сагына җәйләрне, күзләрдә кышны зарыгып көтә. Балачакның таныш мәлләре. Эссе булса аңа салкын кирәк. Яңгыр яуса, көтә кояшны. Бәлки чакта үсү тансык тизрәк. Олы яшьтә уйлый яшь чакны. Шулай инде. Кеше бигрәк кызык. Булмаганы кирәк һәр даим. Әллә ни сорамыйм. Күзләремдә яшь назлары бирче Ходаем. Көчле алкышлар, Венера Асаева.
шигырьләр, поэмалар, нәсерләр, балладалар, әкият, җырлар тупланган 9 китап авторы. Шагыйрәнең бик күп әсәрләрен композиторлар моңга тергәннәр. Сәхнә түренә атаклы Асаевлар нәселеннән атаклы җырчы, Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаевны чакырабыз. Каршы алыгыз. Яшьлегем язына йөгерәм, бу сихри мәктәпне балашар, йөрәктә мәңгегә калашар. Өлгерәм, яшьлегем язына йөгерәм, яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары. Өлгерәм, яшьлегем язына йөгерәм, яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары. Өлгерәм, диеп йөгерәм, күп эшләр эшләнгән бик күптән, ял итеп өлгерәм бик төштән. Өлгерәм, яшьлегем язына йөгерәм, яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары. Яшимен исәнлек саулыкдан, бик шөкер тормышы барлыкдан. Йөрәк тынычлан ярсына, өлгерәм барсына. Өлгерәм, яшьлегем язына йөгерәм, яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары. Өлгерәм, яшьлегем язына йөгерәм, яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары. Яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары, олылмас мәхәббәт назлары. Яшьлекнең тылсымлы язлары, олылмас мәхәббәт назлары. Негізі қайырлы кештер исәмісіз, құрметлі якташлар. Якташларны бигрәк тә күрүе рәхәт, үзебезнең менә шушындай матур үзәк, милли үзәгебездә, безнең хөрмәтле Рази Нурович, безнең менә инде әтиебез, бөтен милләтебезнең, һәм инде менә ул инде аның ничек әйтим, шундай матур өйдә эшләүебезгә бик шатбыз, һәм инде шушы өйдә шундай иң матур, иң талантлы апаларыбызны, абыйларыбызны күрүгә бигрәк тә шатбыз. Исән сау килеп җиткәнсез, бик шундай ягымлы, моңлы үзләрегезне күрүгә бик шатбыз. Киләчәктә шундай иҗатта якыннарыгыз, ул инде иҗат сагышлы гына булмасын, шатлыклы булсын һәр вакытта. Һәм инде сезгә тагы бер дәртле җырларның берсе, ул инде шулай безнең абабыз Венера аба Батыровна сүзләренә язылган тагын бер җыр, ул инде гармун турында җырлар бик күп, һәм киләсе җырда яшәсен гармун дип атала. Әзер яшьләрдә бик сирәк
Karmunda mımsızdır Şiirlerek var kilerine Telefonuna yazdır Unutmayın karmında Karmımın bir canı var Özdürür oynar şilersen Bunlarına şifanı var Unutmayın karmında Karmımın bir canı var Özdürür oynar şilersen Bunlarına şifanı var Onlarına şifan var Sanduvaş sayrağını bir salışlı bir şayan Karnını alıştırır kalını yıldır bayan Onu karnını karnının bir canı var Özdürür oynap şiversen Bunlarına şifan var Onlarına şifan var Şiir düzüne hoşum sayrar eser Erzendiren ulusuna ula hastalığına eser Yaşasın gönül yaşasın çırpınsın zayıflasın Onsuz kalan gönüllerine çırpınılır bu adısın Yaşasın gönül yaşasın çırpınsın zayıflasın Onsuz kalan yüreklerine çırpınılır bu adısın Çırpınılır bu adısın Çırpınılır bu adısın Beyza rahmet. Güzellikte sağlık koşmak kırışıp duruyor değil mi? İyi mizgitlerler sizde. Eğlenler bile. Татарстанның ат казанган артисты Рүстәм Асаев. Beyza rahmet. Күпләр тормыш авырлыгына зарланып көн иткән бер вакытта яшәү бәхет, илаһи көч миңа мәңгелек бер сөю җибәргән. Барлык көрәшләрдә җиңеп чыгу килә хәзер минем җигәрдән дип рухи ныклыгын, гайрәтен белдерә Чираттагы шагыйрәбез Миякә районы Шадмантамак авылында туып үскән Әлфия була. Ул Бишбүләк районы Кыңгыр-Мәләвез авылында яши. Мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Иҗат җимешләре вакытлы матбугатта еш күренә. Каләм көчен чәчмә әсәрләр, хикәяләр язуда да сынап карый. Илһам чишмәләре әдәби бәйге җиңүчесе. Сүз Әлфия Булакка. Рәхим итегез. Ауыр газап минем тәнне түгел, жанны кыйный, жанны камчылап. Мин бәхетсез синең белән дигәч, калдырдым да сине ятларга. Үзем һаман йөрим үзгәләнеп, шара да юк сагыш катларга. Эх, син сөю, нигә калдың соң син? Ник китмәдең аңа ияреп? Жанымны
күрсәм көйәрен. Күңел йылый, үксеп йылый, ол суланып қына таң туғаш. Бұлай да ауыр, неге тағы үзгәләнеп йылый сандуғаш. Сайрамашы, туқта сандуғашым, йөрәгемне қызған шаққына. Сандуғаш та кинәт күйін бұзды, юатырға уйлап саққына. Рәхмәт сиңа, güzel süyü kuşu, sayra jırlarını tağında, мұң сағыштан hiç de қорықмын мен, сүйе білген генә сағына. Тенге түгіл, жанға ризық керек. Жаның йылый өксіп білерім. Қонлы көз яшьләре белән жаның рәхим сорый көктән тилмереп. Біз әдәмнең газиз балалары туманнарда күпме яшәрбез. Гөнаһларга баткан жаныбызга рәхим шафкать сорап дәшәрбез. Жан газабы әрнеп тәнгә чыга. Йөрәк аша башка үрмәли. Акылы җитми бәндәләрнең гаеп нидә икән күрәлми. Изге чишмәләргә башлар иеп, кемнәр белә шуның серләрен, учлап сулар ичкәннән юылырмы күңел керләрен? Авыз шайкаганда жуелырмы җаныңдагы кара таплар? Табарсың шулай язмышыңда бәхетләрнең бар атларын. Жаннарыңа рухи ризык кирәк. Кирәк түгел аңа ак икмәк. Изге сулар ичеп күңел керен, ничек юып буласың бетмәк. Мәрхәмәтлек, шәфкать кирәк жанга, ашу нәфрәт агу каныңа. Соңгы көндә генә аңларсың ни кирәген газиз жаныңа. Düşkən yazmış, vaqıtsız vafat bulğan şairlər ruhuna. Yaxşılıq həm yoxluqdır şair. Düşman degen mühür suğalar, bütün millət işin yanğanda da yetim edip qağa suğalar. Yoqlap çıksa aşını yalangaşını, үзен zindanlarga tıgalar. Үктерергә башка сәбәп тапмый, милләтче дип атып йыгалар. Нахак ягып керсез күңелеңә дар агачларына асалар. Намуслары җитеп шул җәлләтләр бер минутлык тынга басалар. Үз илендә халкы аңламаудан, гаҗизлектән шартлый йөрәкләр. Түзәлмичә тагы шагыйрьләр. Taşqa deyip şыңлый күрәкләр. Асын, киссен, мыскал итсеннәр, даннар өчен шигырь язмыйлар. Җирдә жана урын табалмады. Җәсәденә җирне кысалар. Халык дошманы дип берәү әйтсә, сәлам бирми аннан качалар. Шагыйрьгә ничә еллар үткәч, туган якта музей ачалар. Акка, яктылыкка, алга өнди, мыскыл итеп күлүп калалар. Гасыр үтә, шагыйрь китә, аннан зурлап һәйкәл ачалар. Ник шагыйрьгә шундый аш язмыш, ник шагыйрьләр шулай үләләр? Исән чакта кадерен белүче аз. Ник тик үлгәч зурлап күмәләр? Ник тик үлгәч теткәләнгән җанын эзләп уран сала кешелек? Шагыйрь ялкынының бер очкыны гына кешеләрдә булган кешелек. Әлфия
Рахмат. Sizin için jüri Zülfide Mullagaliyeva, Boyanda Zəlir El-Muhammadov, Ənkey Kütmini, Elfiye Bulat sözləri Zinnur Xaliullin köyü. Rəhim edib tınlağız. Қайтсам, туған ертнің терезесіне қарайып үреліп, көрінмесен гей нұрлы yüzің, көңілгейім қала сүреліп, көрінмесен гей Әнекейім әгер ялғаш қана тұр келсе сенің үйде yok шағын яқты үйлер бола қараңғы түн кебек сөнген кебек бола тұрмыш ошағым яқты үйлер бола Tormoş uşağım Әнекейім бүрік көзің алмай Тәрізеден қарап күт мені Сенсіз үйнің мила бірде yok емі Sensiz uyning menga yo'q yami Sensiz uyning menga birda yo'q yami Sog'iniblar qaytam meni seni Sog'iniblar qaytam men seni Şirattағы жыр Зülfiye һәм Гаяз Муллагалиевлар башкаруында Сөю құшы Сандуғаш. Рәхим итеп тыңлаңыз. Yürüme bakçamızga Oğuzdanıp tanıtılaş Uylarımını belgen gibi Üzülüm sayırı sanduğaş Sanduğaş kurgan bırtakla Sındırıp alayım eli Sındırıp alayım Erdirilip Uylarıma salayım eli Sanduğaş kurgan bırtakla Sındırıp alayım eli Sındırıp alayım Erdirilip Uylarıma salayım eli Giderlerinin muzlusundar Zindagini sağlanlar Şu turda haberinde
Ұшып кетердей болам мен, Күшігіп қанаты қағынғаш, Сүйдігі яныңа кетердей, Сүйіп ұшып сандуғаш, Сандуғаш көңіл бұтақны, Сындырып алайым әлі, Сындырып алып әділі, Қойныма салайым әлі, Сандуғаш көңіл бұтақны, Сындырып алайым әлі, Сындырып алып әділі, Қойныма салайым әлі, Сындырып алып әділі, Қойныма салайым әлі, Қойныма салайым әлі. Қойныма салайым әлі. Рахмет. Зülfide hem Gayaz Mullaгалиевлар. Әйтмәгез тик атлап йөрді. Тормыш мине шулай яратты. Шатлыклардан торган чакта көнем очам әле. Мин бит канатлы дип сезнең белән очрашуга ашкынып, талпынып килеп җитте шагыйрә Фәнзия Максутова. Фәнзия Максутова бар хезмәт юлын балалар бакчасында тәрбияче булып үтә. Иҗаты да аның яшь буынга багышланган. Башкортстан Язучылар берлеге әгъзасы Фәнзия Максутованың кечкенәләр өчен Саумы бакчам, Серле чәчәк, Кышкы бизәкләр, Кыңгыраулы алка китаплары, Якты хыяллы бала чак иле хакында. Сезнең хозурыгызга Башкортстан Республикасының Журналистлар берлеге әгъзасы, Борай районының Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе, Мәгариф отличнигы шагыйрә Фәнзия Максутованы чакырабыз. Казанга җыр. Бүйек шагыйрь күптән сине мактап. Дан җырлаган Казан каласы. Менә мин дә урамыңда йөрим, милләт җанлы татар баласы. Милләтемнең тугры анасы син, хәстәрлекле Казан каласы. Кайтканым әле күп тә түгел, тагын килә сиңа барасы. Туган телемдә мен синдә тойдым, тәмле телле Казан каласы. Юллар белән җырлар тоташтыра, Уфа белән Казан арасын. Татарымның бөек Мәккәсендә җырларымның туды яңасы. Сөюемне әйтеп бирә алмасам, йөрәгемдә калыр ярасы. Урамыңнан горур атлар өчен тагын килдем Казан каласы. Мирас. Ата-бабам миңа мирас итеп калдырмаган алтын байлыклар. Ул сайлаган гүзәл җиркәемдә бик күпләргә җитәр байлык бар. Динен, телен саклар өчен бабам шушы җиргә килеп сыенган. Юмарт җире каршылаган аны, табын кырып кунак сыенган. Туган җирем, Башкортстан илем, ата-бабам кырган нигезем. Нигезендә булгач таш булсын дип, хокукларның биргән тигезен. Кырларында кар чәчәге булып, яшәү үзе бәхет икән бит. Хәтфә болынының кырлары да бер җирдә юк тәхет икән бит. Ата-бабам миңа мирас итеп иман нуры сибеп калдырган. Ерак киләчәккә җитәчәк ул, буыным да ныклы тамырдан. Үткәннәрнең кайтавазы булып, сандугачлар сайрый иртәдә. Моңлы йөрәк әнкәм җырын отып, җылы бишегеңдә тирбәлә. Туган телем, бөеклегең синең, гасырлардан килгән көчең ул. Ник кадерле дисәм, анам теле, бабам теле булган өчен ул. Ата-бабам миңа мирас итеп
Калдырмаган алтын байлыклар, җирем, җырым, моңым, туган телем. Менә миндә күпме байлык бар. Бабамнардан мирас байлыклар. Колфак шигәм ука җепләр белән, кайып бизәк төшерәм. Хыялымның энҗе сөйләннәрен бүген колфагыма күчерәм. Бар да күрсен, урамнардан үтим. Карап калсын күпләр аптырап, тик сәхнәдә калган колфакларның киләчәге булсын яктырак. Тарихларда калып барган җәүһәр, озак еллар үзде үзәкне. Урамнардан узын горур атлап, җаным минем милли бизәкле. Күрсәтегез, кайсы кибетләрдә матуррак бар ул, бар тагын. Я әйтегез, нинди киемнәргә тиңдәш булыр татар колфагы. Сөйнешем сөйләннәргә тезеп, бизим, шигәм, бәхет эчендә. Нурын шәшсен, сафлыгын өләшсен, колфагым да күңелем төсендә. Урамнарга чыктым, явар миңа төрле фикер, караш салкыны, күпләр әйтер. Ничек матур була ак колфаклы татар хатыны. Фәнзия Максудова. Шагыйрәнең сүзләренә матур көйләр язылган. Мин Буран кызы. Фәнзия Максудова сүзләре, Альфред Якшимбетов көе. Башкара Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева. Rahmet, hürmetli tamaşaçılar, Fəziyə xanım,
Менә безнең районның бирәк матур шагыйрәбез бар. Аның инде сүзләренә язган бик күп кенә җырларны мен башкарырга туры килде. Калдым юллар чатында дигән җыр бик популяр булды инде. Рәхмәт сезгә. Килгәнегез өчен, бурайдан сәлам алып килгәнегез өчен. Мен әле генә бурайга кайтып килдем. Яратам үзебезнең районны. Менә бер булгач булсын, үзебезнең район җырын җырлап китәбез әле. Татарстанның халық артисты Хәмдүнә Тимиргалиева. Якташларым, зур рәхмәт сезгә һәммәгезгә. Җылы кашаганыгыз өчен рәхмәт сезгә.
Чираттагы әдибебез Башкортстан язучылар һәм журналистлар берлекләре әгъзасы, Башкортстанның мәгариф артистлары, шагыйрә һәм чәчмә сүз устасы Гөл Мирхади, Гөлнара Шаймөхәммәтова. Ул Балташ районы сәгендә яши. Балташ таңнары гәзитендә хезмәт итә. Алмалы үләннәрем китабында тупланган шигырьләрендә иҗатчы туган җиренә, гаиләсенә, балаларына, сөйгән кешесенә мәхәббәте турында яза. Тәрәзәмдә кояш яна. Пәрдәләремне ачам. Кемнәр аңлар кояш булып, янар күңелне ачсам. Әйдәгез Гөл Мирхади, Гөлнара Шаймөхәммәтованың үзен сәхнәгә чакырып, бәлки без аңларбыз шагыйрә күңелен. Радиодан соң шығып бас енді сахнаға қалтырамас еріңнен қалтырарсың. Олай қалтырай тұрған кіші түгіл едім де. Шулай да бұл талантлы бұрайлыларының күршісі Балташ районынан, Батырша туған Қарыш ауылынан сізге шигърият сүйуші Қазандыларға ялқынлы сәлемлерімді жеткірем. Ерім кетті ішке Сібірге. Ялғыз башым дүния күтіп ятам. Ерім кетті ішке Сібірге. Балаларны кіші етер үшін мәжбүр ерлер Сібір йөрергә. Айрым яшәү бәхет түгел инде. Акча бирми жанга җылылык. Борда җитеш кебек, яра күңел үзгәләнә тапмый тыңгылык. Авылларның яме китте хәзер, урамнары белән Сібірдә. Хатыннары үзенә башка йөри, бер-берсенең хәлен белергә. Ата кулларыннан сөйлер чакта тере ятим бала күзләре. Шәшәк кебек кыска хатын гомре. Түзмәгәне булыр, түзгәне. Гаилә түшәкләрен салкын ала. Кыргыйлана бара ир жаны. Сабан күрми каткан басулардан ишетелә кебек җир зары. Игенчеләр йөри Себерләрдә. Иген игеп уңар шак түгел. Иген игеп алган акчаларын бала укытырлык хак түгел. Илем, нигә уңган егетләрең мәҗбүр читкә чыгып китәргә? Ник үзеңдә юк бер ышанышта алга карап тормыш көтәргә? Туып үскән җирдә солтан булып, гөрләп яшәр уңган улларың, оят түгелмени ташлап киткәч, эшкә сусап алтын куллары. Буш басуга карап зар еларга, шам кагарга минем хакым бар. Түлсіз қалған жерлер хәлендә біз, ире Себер йөргән хатыннар. Ялгыштым мин синдә, тиң түгелсең, күңелемнән биргән түремә. Түрдә түгел урының, синең өчен аткан гөлләремә башка үрелмә. Ялгыштым сөю дип, түгел икән, әрнетергә туган хис кенә. Арынырга кирәк безгә аннан үзгәләнмәгә, тиз генә. Ялгыштым үземдә, миңа кирәк бар булмышым белән ярату. Кышагыңда тәнне, уйларымны кирәк тарату. Ялгышканмын, гафу сорыйм синнән, син дә димәк мин дә ялгышкан. Ярты түгел, бер бүтән мин, дәртем дә бар, бар шул сагышта. Сагышларым белән яратырга күңел кирәк, кул түгел. Күңел кирәк икән, кул түгел. Гөлләремә башка үрелмәче, су сибүче гөлгә син түгел. Белсәм икән, бу шигырьне язарга тәргиш биргән Әлфия апаның сүзләре. Ындыр артыннан җыйган җиләк вареньесі белән чәй эчерәм әле мин сине кызым. Zaman alga atlay dibез, atlamay, şabıp bara. Azga gına arabasından sin düşüp kalıp kara. Artta kalırga yaramay, unutalar, taptıylar. Zaman şaklanıp gına atstoy deyip atıylar. Kompüterler, maşinalar, telefon hem internet. Яңалыклар башка сыймый, уйлап акыл китерлек. Басмакларга басып кына майтарабыз зур эшләр, виртуаль дөньядан гына табабыз ярлар, ишләр. Шул кадәр алга киткәнбез, айда яшәргә исәп, тагын алга омтылабыз тизлекнең зурын өстәп. Авылыма кайттым бүген,
көзге аяк басқанлар, ашылып уңыш жайылған, тынып қалған бақшалар, ындыр тобағында тынлық, ашлық та юк. Кешеде қойдасың исерген шақлар құрған бұдай исіне, ындыр тобағы гүрлеми, туктаган тегирмен де порт күрі риза икмәкне кибетке китергенге. Ындыр артында да тынлык, мол ошатмый балалар, таллар гына талгын жилге шыбырдашып алалар. Шыбырдашып алалар да тыналар мине көтүп. Ә мин заман белән бергә моннан барам тик үтеп. Без алга барган кебекбез. Авыл тәгәри артка, мин дә газиз авылыма әйләнеп барам ятка. Сыйыр саклап, кашыш уйнап, такырлаткан урыннар пешәнлек ителгән хәзер, ошап калган болынга. Ындыр артта үскән җиләк, авыз ит кызым дидең. Бу төбәкнең миңа газиз икәнен белә идең. Маллар да ваз, балалар да хәзер уйнамый кашыш, дөнья көтәрлек яшьләр дә калага бетте кашып. Кыргый урман болынлыкка авыл әйләнгән шакта, белсәң икән замананың алгасы кайсы якта. Гөлнара Шаймөхәммәтова. Әдибәнең күп кенә шигырьләре җыр булып яңгырый. Дистәләгән шигырен композитор һәм җырчы Эльвира Хаматнурова Алихан Нур көйгә төргән. Хәзер аның башкаруында Гөл Мирхади шигырьләренә иҗат ителгән җырларны тыңларсыз. Гөл Мирхади сүзләре, Эльвира Хаматнурова көе Юлсыз калдым.
Жараттағышы, Ошқына барам, рәхім етем. Ошқынып қойдам.
түгел, күзләрем яшьләремнән яшьләнде. Яшенле төндә яшенме, яшьлегемме яшнәде. Шагыйрәнең яшенле төндә дип аталган җыентыгындагы шигырьләр яшендә яшнәгән яшьлек мизгелләрен, яшь җилкенчекләргә хас уй кичерешләрен чагылдыра. Әйдәгез, шагыйрәнең үзен сәхнәгә идик. 2 еллап инде Ләйсән Якупова Кызыл таң газеты редакциясында эшли. Ул әдәбият бүлеге хезмәткәре, Башкортстан һәм Русияның язучылар берлеге әгъзасы. Әйткәндәй, Ләйсәннең әнисе әдәбиятыбызның алтын баганасыдай шагыйрьләрнең берсе. Кушнаренко районы Әхмәт авылында гомере буе мәктәптә укытучы булып эшләгән Нәҗибә Әминова. Ләйсәннең агасы, якташыбыз Рәдиф Гаташ, Татарстанның халык шагыйре. Шундый әдәби даирәдә үскән Ләйсән, әлбәттә бәләкәй чактан ук сүз тылсымына ымсына. Әсәрләре аерым җыентык булып, беренче тапкыр китап нәшриятендә Яшьләр тавышы сериясында дөнья күрә. Әллүки журналында да эшләгән Ләйсән Якупова балалар психологиясендә яхшы аңлый һәм тирәннән белә. 2012 елда Яңа ел бүләге дип исемләнгән китабын кечкенәләргә бүләк итте. Ләйсән Якупова, каршы алыгыз! Хәерле кич, дуслар, исәнмесез? Зур рәхмәт сезгә шулай безне ихтирам итеп килгәнегез өчен. Минем инде иҗатым, шигырьләрем алар күпчелек мәхәббәт темасына багышланган. Шуңа күрә мин сезне хәзер үзем белән мәхәббәт иленә кечкенә сәфәргә чакырам. Сезгә сөйләп ишеттерәсе килгән шигырем Сагындым дип атала. Сагындым, сагындым, сагындым үзеңне. Кабатлым һаман да шул бер үк сүземне, һаман бер үк юллар юллаган хатымда сагындым. Очрашса икән без тагын да, сагыштан нурларым качтылар күземнән. Ялыксам әйт иркәм, сагындым сүзеңнән. Күңелгә бик якын, нәкъ синең кебекне сагынып яшәүдән дә мин бераз бәхетле. Зур рәхмәт, дуслар. Теманы дәвам итәбез. Һәм хәзер сөйлисе килгән шигыремнең исеме Бирешмим. Бармакларымны сындырам, ирнемне тешлим, елыйсым килә. Шулай да түзәм, бирешмим. Үздем, кистем, утка салдым, янды күперләр. Ник мәхәббәт күперләре корыш түгелләр. Сындырам, тешлим, еламыйм, юк кирегә юл. Үздең икән, ахыргача үз сүзеңдә бул. Зур рәхмәт, дуслар, мәхәббәт шундый нәрсә инде, утларга да сала, суларга да мәхәббәт бәхет күкләрне дә күтәрә. Шулай да мәхәббәтнең бер яхшы ягы бар. Ул аның нәтиҗәсе. Мәхәббәт нәтиҗәсе нәрсә инде ул, әлбәттә, балалар. Һәм чираттагы шигырем шушы темага, матурлык сере. Кызыл күлмәк кидем әле, кызыл миңа килешә. Яннарымда бөтерелеп, нәни кызым сөйләшә. Әнием, синең матуры, юктыр синең кебекләр. Үскәч миндә синең кебек, булыйм икән ничекләр. Матурлык серен сезгә дә, кызлар, белергә кирәк. Иң матуры булыр өчен әни булырга кирәк. Зур рәхмәт, сез бик елмаешасыз, матурлык серен барыгыз да аңлаган шикелле, афәрин. Һәм шигыршымны инде тагын бер кыска гына шаянрак шигыр белән тәмамлап куясым килә. Шигырның исеме Кишер яфрагына. Телефон җырлый, ябышам, юк, синең исем түгел. Һаман хәбәр көтәсеңме, нигә юләрсең күңел? Килмисең, яратмыйсыңдыр, их син, кишер яфрагы.
минем күңел бакчасына. Ник йөрәгең ятмады? Бар җиремдә камил кебек, сокланучылар күпме? Син генә кишер яфрагым таләп итәсең күпне? Ә мин сине юл кутташын йөрәгемнән күрерсең. Барыбер гашык булырсың. Соң булыр үкенерсең. Рәхмәт дуслар. Һәр кайсыгызга да үзенең кишер яфракларын гашык итә белеп яшәргәсен. Ләйсән Якубова. Инде әйтеп үтәргә кирәк, әле нәшриятта Ак дөнья дип исемләнгән җыентык дөньяга чыгарга чират көтә. Ләйсән Якубова шигыренә язылган җыр тыңларга тәкъдим итәбез. Яратам дип аталган бу җырның көен шагыйрәнең якташы Резидә Сабитова иҗат иткән. Һәм ул аны үзе башкара да. Сәхнәдә Резидә Сабитова. Кичкенә игълан бар. Шәһәр ветераннар советыннан. Иртәгә 4 октябрь көнне Габдулла Тукай исемендәге Казан дәүләт филармониясында сәгать 12-дә Балкыш ветераннар концерты. Керү бушлай, рәхим итегез. Шигъриятне җырлы моңлы кичәбез азагына да якынлашты. Адаклы Мифтахетдин Акмулла әйткәнчә, сүз чыгар шагыйрьләрдән хикмәт белән. Шушы хикмәтле сүз серле сүз. Шигъри сүз бәйрәмен оештыручы бөтен дөнья татар конгрессына иң зур рәхмәтләребезне юллыйбыз. Бәлки, конгресс җитәкчелегенең дә безгә әйтер сүзе, теләкләре бардыр.
Сүз Бүтін Дүния Татар Конгрессы рәйсі Ринат Зиннур улы Закировқа рәхим етігіз. Сәхнеде хатын қызлар, залда хатын қызлар. Ненде заман бұл? Сібірді теманы бек әйбәт бізге аңлатты. Мина Әлик әфәнді менә бұл кеше турында гіл хатын қыз шағираден алып келем дегеш метем халық жей алырбыз мұсын біз аларға. Менә енді 2 сағат ярым бойына сәхнеден залға жылылық бір келе. Біз татар хатын қызларының ненде рухи кішке екенін тарихтан да білеміз. Бұрынғы язмаларда да ол турда айтылген. Ирлер суышып, қырылып біткеннен соң шулық қыраларын алып хатын қызлар басқанlar. Узган ғасырның ақырында татар театр сәхнесінде атаклы Марсель Сәлімжанов бір спектакль қойды. Ол анда хатын қызлар біраз мендер сәйірірек, мен өзімше шулай деп таптым. Мендер хатын қызларының өз-өзін тұтышылары ма бұл дүниядағы рөлін емшағырақ етіп көрсеткен дейді. Мен Марсель Кемешке мақсус барып, аңа бұлай дейді. Марсель Кемеш, тарихтан белгілі біздің хатын қызлар ерлері қырылып біткеш, қырал алып қаршы суышқанlar. Мұндай хатын қызлар болған, аларының рухын рәнжітіре керек, мен татар сәхнесіне кішілі хатын қызлар мінгізіре керек деп айтқан едім. Міне шу шайбір ол анда Міне бұлай бетті бар, бұлай да бар деп айтты, ижад бетінде ол сондай деп. Ләкин міне мен өзім ғұмыр бойына татар хатын қызларының рухының нықлығына хайран қалып яшайым, һәм шуңа сүйініп яшайым, һәм шуны өзім татып яшайым. Міне мен шулай деп айтар едім. Чөнки біз білеміз әлі теге ғасырларда, 2 ғасыр элек Түркістандарға кетіп, андағы бағаларға 18-19 ғасырларда кімнер білім берген татар хатын қызлары. Бүгінге қадар андағы милләтлер, оқыған кішілер әлбәтте, тарихны білген кішілері татар халқына рәхмәтле болып яшәуләрен яшермиләр. Мен Ментебе Шәриповичнің инаугурациясына келген шул вақытта, енді бүгінде президент ол Қазақстанның президенті Назарбаевның татар хатын қызлары турында айткен сөздерін хәтерлейм. Ул менә шушы аларның сыйфатларын һәм безнең халкыбызга биргән белемнәре бүгендә менә шуның безнең кешебезне күрсәтә дип әйткән иде. Чыннан да татар хатын қызлары нинди генә авыр заманнар булмасын, бу буйлардан сез беләсез, Мөхлисәнең Мында мөмкинлек булмагач шушы Түркстанга китеп, анда шулай кызлар мәктәбе ачып, аларга шушы эшләр белән шөгыльләнгән кешеләребез безнең байтак. Алар сәхнәгә дә мендезелде, халкыбыз шушындый хатын кызларга рәхмәтле булып яши. Алар безнең күңелебездә, халкыбызның аңында, фикерендә яши. Шуңа күрә дә менә Башкортстаннан килеп сәгатьләр буена безне шак катырып үзләренең иҗатларын күрсәткән хатын кызларга без бүген бик рәхмәтле. Рәхмәт сезгә менә шундый булганыгыз өчен. Менә шундый төрле районнарда яшәп, безнең Татарстан, Казан бит ул шактый бик теләсә нәрсә кабул итә торган түгел. Казан менә әйттеләр дә, фикердә яңгырады. Аякларда калтырар да, чөнки Казанның бәһасе бик югары, иҗатта бигрәк тә. Шуңа күрә дә
Менә сәгатьләр буена халкыбызны шак катырып, иҗатыгыз белән таныштырып тыңлаткансыз икән. Чыннан да тыңлатырлык байлыгыгыз бар. Милләтебезнең менә шушындый байлыгы булып яшәгән хатын-кызларыбыз бар. Рәхмәт сезгә. Татарстан соңгы елларда бигрәк тә үзенең уңышлары белән, Казаныбыз үзенең уңышлары белән бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезне үзенә тарта. Күреп торабыз, инде 2 миллионнан артык, хәзер быел 2 миллион ярым туристлар дип әйтәләр. Без беләбез ул туристларның бик яртысыннан артыгы кемнәр икәнен. Татар халкы тартыла Казанга. Татарлар Казанга килергә тырыша. Без моңа әлбәттә бик шатланабыз, куанабыз, чөнки заманалар бар иде Казан өчен бик үк шатланып түгел, төрле җирләргә барып кайткач, Ташкентларга барып кайткач, халкыбыз менә нинди шәһәрләр бар, чисталык, пөхтәлек, алга бара үсәләр. Бүген инде Казаныбыз турында шулай сөйлиләр. Бу әлбәттә милләтебезнең яңадан аякка басуы, милләтебезнең горурлык белән, зур горурлык белән үзенең бөтен гореф-гадәтләрен, традицияларын, яшәү рәвешен тормышыбызга кайтару дигән сүз. Бу безнең гомумән бөтен милләтебезнең кеше кайда гына яшәсәк тә, ул Ирак, Австралиядамы, Америкадамы, Канададамы, ул күрше Башкортстан Республикасындамы, Башкортстандагы яшәүче милләттәшләребез, ул безнең бик мул сулы чишмәбез. Без аны күреп торабыз, без аны сизеп торабыз. Аңа без бик риза, телебезне саклаганыбыз өчен, рухыбызны менә шигърият бит ул үзенә тунмый. Әгәр дә шушында татарның рухы сакланмаса, әлбәттә шигърият булмас иде. Менә шушы мөмкинлекләрне тудырганыбыз өчен һәм әлбәттә кайда яшәсәк тә, менә райондамы, авылдамы, Уфаның үзендәме, шушындый тулы канлы иҗат белән яшәгән хатын-кызларыбызга без рәхмәтләребезне җиткерәбез. Әлбәттә безнең бүләкләребез дә бар. Мин сезнең исеменнән аларга рәхмәтләр әйтеп, киләчәктә иҗатлары тагын да саекмасын, тагын да шундый таза рухлы булып, татар булып, телебезне саклап, динебезне саклап, рухыбызны саклап яшәргә ясый. Рәхмәт сезгә. Милләтебез алдындагы улы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен Якупова Ләйсән Рәфит кызы Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Шундый ук рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Салихова Сәйфә Миргазиян кызы. Максудова Фәнзия Сәгыйд кызы. Инсабова Әлфия Габдулла кызы. Мөхәммәддинова Фәүзия Гайзаман кызы. Асаева Венера Батыр кызы. Мөхәммәтҗанова Ризада Ягъфар кызы.
Сабитова Ресида Разин кызы. Шаймухамматова Гүлнора Зиннатнур кызы. Хаматурова Эльвира Фәнзәви кызы. Шарипова Флёра Габдылхай кызы. Ибрахимова Фәнирә Габдылхай кызы. Зарипова Жәмилә Фәғил кызы. Арысланова Гүлфия Ринат кызы. Вәлиуллин Рәшид Рафиқ улы. Муллагалиева Зөлфирә Зөфәр кызы. Муллагалиев Гаяз Мәхмүд улы. Тимир Ғалиева Хамдуна Сәйид кызы. Асаев Рүстәм Мәжит улы. Рүстәм абыйга бүләкне без үзебез җиткерербез. Хөрмәтле шагыйрәләр, әлегә сезнең сәхнәдә калуыгыз сорала. Йөрәк түреннән чыккан рәхмәтләребез һәм иң ихлас, иң изге теләкләребез сезгә, игътибарлы һәм ихтирамлы тамашачыларыбыз, шигъри күңелле милләттәшләр. Ватаныбыз Русиядә, Татарстанда һәм Башкортстанда именлек, бәрәкәт һәм муллык хөкем сөрсен. Кичәнең сценарий авторлары Динә Мирзакаева һәм Алик Лукманов. Кичәне алып бардылар Җәмилә Зарипова һәм Рәшид Вәлиуллин. Кичә безне Тукайның туган теле белән тамамласак, матуррак булыр, күркәмрәк. Уфалардан Қозанларға килдек. Уфаларда уза күп вакыт. Қозан урамында кунаклар без. Эй, йөрибез карап, шаккатып. Қозаннарны танырлык та түгел. Қозан үскән, Қозан галәмәт. Уфа юкәләрен сагынсак та, Қозан инде җәмәгать. Татар өчен өмет маягы ул. Қозанының мәгърур торышы, сөю җебен монда беркетәбез. Уфаларда аның бер очы, очраклымы икән бу бәйләнеш.
Язмышларда шулай язганмы? Уфаларга кайтып кирү белән юксынырбыз инде Казанны. Казан, Уфа, татар, башкорт иле. Игезәкләр икән лабаса. Шулай булган. Шулай булыр әле. Якалардан Мәскәү olmasa. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.